Изге Болгар җыйыны фестивале барлык дин һәм конфессия вәкилләрен берләштерде. Тарихи вакыйга урыныннан безнең репортаж. 20 меңнән артык кеше борынгы Болгар җиренә бай тарихлы бәйрәмгә агылды. Изге Болгар җыйыны фестивале Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү белән башланды. Борынгы Болгар шәһәрендә өйлә намазы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле мөфтиләр, хәзрәтләр. Әйтәсем килә чын күңелдән зур рәхмәтләр. Ул дөресен әйткәндә безнең ихтияр кешебезне дә тасвирлый. Булган халык икәнебезне дә тасвирлый. Дистәлегән күренекле мәдәният эшлеклеләре килгән. Сәхнәдән берәүләр мөнәҗәтләр әйтә, ә икенчеләре тарихны чагылдырган тамаша күрсәтә. Ә кемдер һәрбер мизгелне фоторәсемгә төшереп калдырырга омтыла. Хәтта рәссам вакыйганы шунда ук рәсемгә төшерә. Күпләрне мондый бәйрәм гаҗәпкә калдыра, бигрәк тә чит ил кунакларын. Я восхищен вообще организацией этого события. Мин бу вакыйганың оештырылуына, әлеге тарихи вакыйганы билгеләп үтүгә сокланам. Без Россиядә ислам дөньясы, гарәпләр белән мөнәсәбәтләрне дәвам иткән барлык мөселманнарга рәхмәт белдерәбез. Һәм элеккеге кебек бу мөнәсәбәтләр гасырлар буе дәвам итәр дип ышанабыз. Кунаклар өчен көн буе музейлар, кафелар, халык сәнгать кәсепчелеге эшләнмәләре, хәләл һәм сувенир продукциясе белән сәүдә мәйданчыклары эшләде. 1100 ел элек булган кебек үк, ислам, тынычлык һәм игелек тарихында яңа сәхифәне башлау өчен бөтен дөньядан вәкилләр килгән иде. Һәм финал аккорды. Аның өчен оештыручылар махсус тамаша әзерләгән. Ак мәчет йөзләгән төскә күмелеп җимелди. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Болгар.